Hayırlı erте, эфирде Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова. Татарстан президенті Рүстем Миңнеханов Россияның түзелеш архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры Ирек Фәйзуллин белән Дәүләт Советының киңәйтелгән утырышына әзерлек буенча фикер алышты. Очрашу Мәскәүдә узды. Бирегә республика президенты эш визиты белән килде. Исегезгә төшерәбез, Рүстем Миңнеханов Россия Дәүләт Советының түзелеш торак коммуналь хуҗалыгы һәм шәһәр мөхите комиссиясын җитәкли. Көн тәртибендә торак төзелешенә төзекләндерүгә һәм коммуналь хезмәт күрсәтүгә ярдәм итү чаралары. Татарстан башкаласында Донецк һәм Луганск халык республикаларының бәйсезлеге игълан ителүнең 8 еллыгына багышланган митинг узды. Йөзләгән кеше, шул исәптән яшьләр дә Җиңү паркында сугышчы интернационалистларга куелган һәйкәл янына җыелды. Хәзер Донбасс халкының киләчәге өчен көрәшүче Россия армиясенә теләктәшлек белдерделәр. Россия һәм Татарстанның дәүләт әлемнәре арасында Донбасс триколорлары да күренә. Символ гына түгел, ә безнең халыкларның бердәмлеген расы торган дәлил. Казанда Донецк һәм Луганск халык республикалары игълан ителүнең 8 еллыгына багышланган митингта йөзләгән кеше катнашты. Мы пришли на митинг за наших, за победу, чтобы наши победили, чтобы всех разгромили фашистов, за жителей Донбасса, Луганска, за всех наших. Вообще, я очень сильно переживаю. Столько лет уже видим, как они живут, по подвалам прячутся, как детей бомбят. Я не могу говорить даже. Очень страшно. Республика халкы теләктәшлек күрсәтте. Бу Донбасс кешеләренең һәм Россиялеләрнең уртак борчуы. 2014 елда Донецк һәм Луганск шәһәрләрендә үз билгеләнү турында референдум узды. Ул Украина хакимиятенең Россия белән дустана мөнәсәбәтләрне өзүенә җавап булды. Киев Донбасс шәһәрләрен бомбага тоту белән җавап кайтарды. Бәйсезлеккә юл катлаулы булды. Кемдер Донецкий һәм Луганский халкын геноцидтан коткарырга тиеш иде. Казаннан 6 яшьлек Ваня сугышчы интернационалистлар һәйкәленә зур горурлык белән карап торган арада Россия армиясе солдатлары Донбасс халкының азатлыгы өчен көрәшә. Они видят, что сзади их поддерживает именно народ. Алар әхлакый ярдәмне тоя, яклауны белә. Минемчә, бу иң кыйммәтле ярдәм. Без гаделлек яклы, без җиңәчәкбез. Мы, конечно, целиком, полностью, со всеми своими мыслями. Без үз фикерләребез белән тулысынча офицерлар яклы. Алар үз илләре алдындагы бурычларын намус белән гадел үтәләр. Татарстанлылар Россиянең кораллы көчләренә дә Донецкий һәм Луганский халкына да актив ярдәм итә. Азык-төлек, кием-салым, беренче кирәк яракларны озаталар. Бердәмлек күрсәтеп митингларга чыгалар. Моңа җаваплары да гади. Үзебезнекеләрне бер кайчанда ташламыйбыз диләр. Борис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары. Донбасстагы хәрби хәрәкәтләр зонасыннан эвакуацияләнгән кешеләр хәзер Татарстанда яши. Вакытлыча урнаштыру пунктларының берсен Ливадия шифаханәсе базасында ачтылар. Анда 160 кеше урнаштырылды. Аларга гуманитар ярдәм тараталар, рәсми теркәләргә эш табарга булышалар. Эвакуацияләнүчеләр арасында инде эш табучылар да бар. Аларга көн сайын юристлар һәм миграция хезмәте вәкилләре хезмәт күрсәтә. Белгечләр исәпкә басарга, туган якларында калган документларны торгызырга булыша. Яш гвардия штабы активистлары Донецк һәм Луганск халык республикаларыннан эвакуацияләнгән кешеләргә әйберләр җыюны дәвам итә. Беренче чиратта өлкәннәр һәм балалар өчен кием-салым, озак вакыт саклана торган ашамлыклар, шәхси гигиена әйберләре кирәк. Көн сайын яш гвардиячеләр гуманитар ярдәмне иртәнге сәгать 8-дән алып кичке 8-гә кадәр Маяковский урамы 24А адресы буенча кабул итә. Казаннан Ростов өлкәсенә гуманитар йөк төялгән 2 фура машинасы килеп җитте. Донецк һәм Луганск республикаларында яшәүчеләргә беренче кирәк яраклар таратылды. Татарстанда вакытлы матбугатка язылу 10 көнлеге башланды. Абунәчеләр газета журналларга 13% ташлама белән языла ала. Татмедиа мәгълүмат агентлыгының теләсә кайсы басмасы популяр журналларга, район газетларына татар телендәге балалар матбугатына язылырга була. Татмедиа мәгълүмат агентлыгы генераль директоры Шамил Садыйковның әйтүенчә, хәзер басмаларны сатуда төрле мөмкинлекләрне кулланалар. Татар матбугатын маркетплейслардан, метро тукталышларындагы махсус автоматлардан да сатып алырга мөмкин. Иң мөһиме абунәчеләрне саклап калу. Бу бик мөһим чара, әлбәттә, хәзерге интернет заманы диләр бит, телевидение заманы диләр. Моңа карамастан да безнең халкыбыз, татар халкы йөрүче татар телендә
гәҗит журналларын укуны дәвам итә. Татар телендә гәҗит журналларын уку бу безнең милләтебезнең бер üstünlüğü. Яңа белемнәр үзләштерергә булышалар. Казанда интернет сәүдә темасына Татарстан районнарыннан килгән эшмәкәрләр өчен семинарлар башланды. Мондый үтенеч белән бизнес вәкилләре үзләре мөрәҗәгать иткән. Дәресләрне электрон маркетинг сәүдә үзәге хезмәткәрләре үткәрә. Тыңлаучыларга продукцияны эре маркетингларның интернет мәйданчыкларына ничек чыгару тәртибе белән таныштыралар. Беренче булып Чүпрәле районы эшмәкәрләре өчен курслар узды. Башка районнар вәкилләре өчен уку графигы да билгеләнгән. Ярдәм алуга ук эшкә дә керешкәннәр. Казан аграр университетында Татарстанда фермер мәктәбе белем бирү проектын тәмамлаучыларга грантлар алу өчен сертификатлар тапшырылды. Яшь эшмәкәрләр үз бизнес проектларын кайсы юнәлешләрдә гамәлгә ашыра, бу хакта киләсе репортажда. Фермер мәктәбендә 2 ай дәвамында 40 кеше 4 юнәлеш – терлекчелек, кошчылык, ашчылык, үсемлекчелек буенча белем алды. Грант алучыларның берсе Әгерҗе районыннан Рөстәм Гобайдуллин, профессиональ педагог тагын бер һөнәрне үзләштерергә булган. Сөт җитештерү өлкәсендә бизнес проект әзерләгән. Сыйфатлы сөт җитешми. Шуңа күрә 50 баш савым сыерга исәпләнгән ферма бик кирәк ди. Терекләр санын арттырырга да мөмкин. Біз сүтчілік юнәлешендә эшләйбез. Бу мөмкингә 50-гә якын савым сыерым бар. Качественный, әйбәт, сыйфатлы сөт җитештерәбез. Безнең производство модернизация, яңа оборудование алып кую, шуңа кулланырмын да дип уйлыйм инде грант акчасын. Оксана Посадская грант ярдәмендә Чүпрәле районында шикләү үстерә башлаган. Нурлаттан Шамил Амагамедов ат үрчетү белән шөгыльләнергә уйлый. Аграр университет белгечләре һәм галимнәре үз шәкертләре белән киләчәктә дә элемтәдә торырга, практик киңәшләре белән булышырга җыена. Фермерлар атнага 5 көн укыдылар. Ул файдалы булды. Сезнең белән киләчәктә дә хезмәттәшлек итәрбез. Ярдәм сорап мөрәҗәгать итегез. Авыл хуҗалыгына профессиональ кадрлар әзерләү өчен Тармак министрлыгы профильле югары уку йорты бизнес һәм фермерларның мөмкинлекләрен берләштерергә кирәк. Россельхозбанкның Татарстандагы филиалы җитәкчесе хәзерге шартларда проектны уникаль дип атады. Особенно сейчас, в текущей обстановке, когда очень большая роль продовольственной безопасности. Хәзерге шартларда азык-төлек куркынычсызлыгын тәэмин итүдә фермер һәм шәхси хуҗалыкларның роле бик зур. Республикада авыл хуҗалыгы продуктларының 50% олар җитештерә. Укулар вакытында олар күп кенә теоретик һәм практик белемнәр алды. Сейчас в сельском хозяйстве тоже надо и быть и айтишником, и бухгалтером. Авыл хуҗалыгында IT белгеч тә, юрист та, хисапчы да булырга кирәк. Россельхозбанк белән уртак хезмәттәшлектә кешеләр төрле юнәлешләрдә белемнәрен арттырсыннар өчен ярдәм күрсәтелә. Фермер мәктәбендә катнашучылар үзләренең финанс белемнәрен арттырдылар. Бизнес алып баруның юридик эшкәрлекләрен белделәр. Хәтта цифрлы инструментлардан да файдаланырга өйрәнделәр. Бу өлкәдә эшләргә теләүчеләр аз түгел. Шуңа күрә республикада әлеге проект дәвам итә. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле мөселман кардәшләребез. Бүген Рамазан шәриф аеның 7нче көне. Сезне Идел Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә әзерлек чаралары һәм гомумән дини вәзгыять белән таныштыруны дәвам итәбез. Бер юлы 10 мең кеше намаз укый алырлык җәмигъ мәчете төзү урыны билгеле. Гыйбадәт кылу бинасын төзү өчен Кырлай парк урнашкан мәйдан сайланган. Мәгълүм булганча, Казан шәһәре җәмигъ мәчете комплексы төзелеше федераль планга кертелгән иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Беренче чиратта бу мәчет 1100 елга багышланган мәчет булачак. Аннан соң бу мәчеткә килү дә уңайлы булырга тиеш. Чөнки читтәрәк булса, мисал өчен Миграч бистәсендә Вознесение, Мирный бистәсе булса, анда бит килерлек түгел. Мәсәлән, Залесныйдан тегеннән моннан центрда булса, минемчә уңайлы. Аннан соң бу мәчет барыбызны берләштерә торган урын булырга тиеш. Җомга вакытында без читтән яисә читкә бара алмыйбыз. Шуңа күрә мәчет, минем фикерем буенча да, аннан соң мусульманнар фикере буенча да, мәчет үзәктә булырга тиеш.
Беренче тәравих намазына Яңа Шигали авылында мәчет өлгерде. Аны төзүгә мәхәллә халкы да, иганәчеләр дә ярдәм итте дип шатлыгын уртаклашты Яңа мәчетнең имам хатибы. İnşallah əzginə işlər qıldı, məşidini tügəllәп kirtiriş nəyimi işkə bizning əli kəvirdar kelib jitmədi, əli teritoriyini yasab bitirəsi var, zaburlar, inşallah işlər var əli. Ramazan ayı bitkəndən soң, Allah birsə, balalar jey başlayacaq biz ayım, ertəngi yaqta balalar jeyib, iş yaşdan 6-7 yaşqa əli balalarını jeyib, bunda dərslər uzuracaq biz Allah birsə ayım, onlar indi məşid yanında kurslar açılıb jiberəcək, ulalarga da, yaşlarga da, barısına da, qızlarga da ayrım, yadlarga da ayrım ayımı. Ураза туту айына кіру белән Татарстанда Рамазан изге гамәлләр айы хәйрия марафоны башланды. Ел сайын игълан ителә торган бу акция Татарстан мөселманнары диния нәзарәте тарафынан авыру балаларга, аз керемле гаиләләргә һәм мохтаҗларга ярдәм йөзеннән оештырыла. Закат фондының 1000-гә якын гаиләдән торган даими базасы бар. Бу базага мохтаҗ гаиләләр керә. Һәм һәрбер гаиләне без беләбез, кайсы нәрсәдә мохтаҗ икәнен. Кемгәдер дәвалану курсы кирәк, кемгәдер азык-төлек кирәк, кемнеңдер бурычлары күп җыелган мәсәлән. Без ел сайын Рамазан аенда алдагы елдан күбрәк ярдәм күрсәтергә тырышабыз, ләкин инде менә дөньяда барган үзгәрешләр һәм пандемия аркасында без кимендә узган елгы Рамазан дәрәҗәсендә калырга ниятләп торабыз. Казанның Галиев мәчетендә көн сайын Коръән хатим кылына. Татарстан Коръән хафизләре иле намазынан соң бер җүзне укып чыга. Һәр кем Галиев мәчетендә һәм онлайн режимда Коръән хатим кылуга кушыла ала. Bu галимнәр дә әйтәләр, кешегә айны Рамазан аенда бер тапкыр яки Коръәнне укып чыгарга сөннәт, яки аны мәсәлән таравихта хатимдә аны тулысынча тыңлап чыгу сөннәт булып санала. Ул бик зур әҗр савап. Ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтенә ияру була. Татарстан мөфтияте республика күләм ифтарда катнашу өчен волонтерлар җыя. Быел җәмәгать ифтары 10-нчы тапкыр үткәрелә һәм барлыгы 10 000 кешегә исәпләнә. Юбилей ифтары уздыру Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә 30 апрельгә билгеләнгән. Шулай ук 14 апрельдә Туган авылым милли комплексында журналистлар өчен, 15 милләт йортында Туфан ага Миңнуллин истәлегенә багышланган ифтар ниятләнгән. Рухи моң иҗат берләшмәсе изге Рамазан аенда республика күләм татар азаны 2022 конкурсын игълан итте. Мәхәлләнең иң яхшы мәзине 17 апрельгә кадәр ачыклана. Катнашырга теләүчеләр барлык мәгълүматлар белән Азан татар сайтында таныша ала. Безнең иң төп максат, иң зур максат дип әйтәгәндә ул инде глобаль максат татар азаны менә шушы төрек, гарәп, Малайзия азаннары дәрәҗәсенә чыгарып булмас микән. Безнең күрсәтерлегебез бар. Без мөселман иң төньякта яшәүче мөселманнар дип әйтәгәндә, безнең үзебезнең регистр, тавыш регистры, безнең үзебезнең моң. Бер файдалы хәбәр. Нәзарәт сайтында Рамазан 2020 төп сораулар сәхифәсе эшли. Димәк, Рамазан ае белән бәйле мәгълүмат бергә туплап бирелә. Табуда җайлы һәм уңайлы. Бүгенге шушылар иде. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын дигән теләктә сау булашам. Исәнлектә күрешик. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Сау, сәламәт булыгыз.